Исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры Луиза Янсуар белән Резида Гарипова әсәре буенча куелган «Карурман» спектакленең премьерасын тәкъдим итте. Бу Кәрим Тинчурин театрының 86-нчы сезонында 5-нче премьерасы. Әлеге спектакль татар сәхнәсендә куелган олылар өчен беренче фэнтези, ягъни фантастика. Бирдә тамашачыга мифларның яңаша укылышы тәкъдим ителә. Премьерада хәбәрчеләр бездә булып кайтты. Бу «Карурман». Бу язылмаган дастан. Шуның белән ул серле дә, куркыныч та. Бүген Кәрим Тинчурин исемендәге театрда премьера. Биредә беренче фэнтези спектакль куйдылар. Зурлар өчен әкият фэнтези спектакль Кәрим Тинчурин театрына гына түгел, гомумән татар театр сәхнәсе өчен беренче тәҗрибә. Актерлар составы, сәхнә бизәлеше, грим, үзеңне дә образга кертүче Джуно төркеме иҗат иткән көйләр биредә һәр деталь нечкәлекләренә кадәр уйланган. Biz bu piyasını şaira Lуиза Янсуар белән бергә яздык. Bu минем өчен дә, аның өчен дә тәүге эшебез, чөнки драма әсәрләре язганыбыз юк иде, драма әсәрләренә алынган юк иде. Инде жанрына килгәндә, ул фэнтези жанрына, бу безнең сюжетыбыз, безнең геройларыбыз фэнтези жанрына үзләре кирип китте дип була. Без аны махсус менә фэнтези пьеса язабыз дип уйламаган идек. Атам да, бабам да бу җирләрне тир түгел, кан кыеп саклаган. Мин дә түгәшәкмен. Тагын кирәк булса. Монда кан күп түгел инде. Кем син? Кем мин? Кем без? Тирән фәлсәфи уйларга алып китүче спектакль әлеге сорауларга җавап табырга чакыра. Бу бик фәлсәфи әсәр. Фэнтези жанрының бер үзенчәлеге бар. Кайбер темалар турында, бәлки драма әсәрләрендә, тарихи әсәрләрендә әйтеп сөйләп булмастыр иде. Фэнтези ул безгә ничектер кулларыбызны бәйләми. Артем Пискунов күптәнге теләге белән уртаклашты. Аның кабул булганын белгәч, без тагын бер кат хыялларның чынга ашканына инандык. Әлбәттә, сәхнәдә фэнтези кую бик зур җаваплылык. Чөнки сәхнәдә, инде кинога караганда, сәхнәдә андый теге алымнар куллану авыррак, ниндидер теге сихрләр куллану авыррак, фэнтези булгач инде шундый серләр булырга тиеш. Белмим, тамашачынчы кабул итер инде. Үземнең уйнавым турында әлбәттә теге ниндидер Игра престоловлар, Ведьмаклар карап утырганда әлбәттә хыялланасың инде, бигрәк тә бала чакта. Хәзер инде ничек төшерелгәннәрен белгәч, әллә ис китми, ләкин хыялланган очраклар булды инде. Менә шундый берәр нәрсәдә уйнап карыйсы иде дигән. Даянби, Сиергел, Абруй, Сыртланбек, әлеге һәм башка геройлар тамашачыларны борынгы заманнарга алып кайта. Biz менә артистлар шушы спектакльгә тотынуга ук, укуга ук безгә нык ошады ул. Чөнки без моны чит ил киноларыннан белсәк, монда хәзер үзебезнең сәхнәдә, татар сәхнәсендә булуы үзе бер кызыклы бит инде. Һәм үземнең ролемә килгәндә, ул катлаулы, ул бикә, ул ру башлыгының бикәсе. Һәм менә миңа шушы мощностьны тотарга кирәк. Менә иң катлаулы ягы шушы булгандыр дип әйтәм инде. Без кайчандыр бер-беребезне саклар, яклар өчен яратылган идек. Алар безне, без аларны. Дөнья тигез, имин иде ул чакта. Аннан көчне бер-беребезгә каршы куллана башладык та, бар нәрсәнең асты өскә килде. Син сайлый аласың. Син хәзер ике дөнья чигендә торасың.